1908 елда Казанның Нариман урамында Милләт басмаханәсе төзелгән. Бәләбәй эшкуары Рәүф Хәсәнов 2011 елда шушы йортның хәрабәләрен сатып алып, тарихи һәйкәлне төзекләндерде. 5 июльдә биредә фатиха мәҗлесе үтте. Бүген без шул турыда сөйлибез. Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин. Ар-Рахманир-Рахим. Бер гасыр элек дини китаплар басу өчен төзелгән һәм Казан каласының, Татар бистәсенең тарихында аерым урын тоткан шушы бинада без изге Рамазан ае алдыннан Бөтендөнья яшьләренең спорт ярышларының ачылу уңаеннан җыелдык. Ошбу мәҗлестә без милләттәшләре милләтебезне саклау һәм үстерү юлында армый-талмый эшләгән кардәшләрне искә алырга, аларның фидакарь-леген зурларга ниятлибез. Менә шуларның берсе, 1908 нче елда үзе яшәгән агач йортны өч ай эчендә сүтеп яңа таш йорт төзеп, шушы йортта 13 ел дәвамында 1 миллион 300 мең Коръән һәм башка Дини китаплар бастырган Ибраһим Идрисов эшкуар. Безнең арабызда шушы Ибраһим Сөләйман улы Идрисовның кызы Мөслимә Идрисова Хәсәншина бар. Ибраһим Сөләйман улы Идрисов 1857 елның 11 маенда Казан янындагы Нолоса авылында, хәзерге Арча районы, дөньяга килә. 1897 елда ул Казан шәһәренә күченеп, бакалея, кызыл маллары һәм китаплар белән сату итә башлый. Тиз арада ул Зур Мещан, хәзерге Нариман урамында ике катлы агач йорт сала. Бу елларда Ибраһим Идрисов мәхәллә башлыгы, Мөхәммәдия мәдрәсәсе җитәкчесе, атаклы дин белгече Галимҗан Баруди белән таныша. Бу танышлык сәүдәгәргә зур йогынты ясый, ул яңа ысул белән укытыла торган мәдрәсә, мәктәпләр өчен дәреслекләр, китаплар чыгару уе белән янып йөри. Ниһаять, Ибраһим Идрисов басмаханә ачырга рөхсәт ала, тик аның матди хәле тиешле дәрәҗәдә булмау сәбәпле, ул бу эшне кичектереп тора. Бер елдан соң кирәкле акчалар җыела һәм аның яртысы Идрисов гаиләсеннән, ә калганы Барудиларныкы була. 1908 елда Ибраһим Идрисов ике катлы агач йортын сүтеп, типография өчен ике катлы мәһабәт кирпеч бина төзетә. Типография рәсми рәвештә 1908 елның сентябрь аенда ачыла, ике айдан соң ул Милләт дип атала башлый. Типография фәнни-методик, педагогик әдәбият, яңа ысул белән укыта торган мәдрәсәләр өчен дәреслекләр, кулланмалар чыгара. Шулай ук ул төрки һәм татар халкының тарихына, медицина, гарәп фәлсәфәсе, ислам тарихына багышланган китаплар, календарьләр, буклетлар бастыра. Китаплар Минзәлә, Яр Чаллы, Уфа, Әстерхан кебек зур шәһәрләрдә таратыла. Милләт типографиясендә дөнья күргән басмалар югары полиграфик бизәлеше белән аерылып торалар. Монда, әлбәттә, типография хуҗасының улы Мөхәммәтнең дә роле зур булган. Ул типография серләренә төшенү өчен махсус рәвештә Мәскәүгә, Петербурга, Истанбулга барып укып кайткан. Мөхәммәт иҗат иткән бормалы бизәкле шрифтларны, Баш хәрефләрне чын-чынлап сәнгать әсәрләре дияргә мөмкин булган. Моннан кала әле ул мәгърифәтче хезмәтендә башкарган география, арифметика фәннәре буенча дәреслекләр бастырган. Менә шулай итеп, милләт типографиясе 20 йөз башындагы иң эре милли типографияләрнең берсе булып саналган. Совет елларында әлеге бина күпфатирлы торак йорт буларак файдаланылган, Соңрак ул бөтенләй ташланган. Матбугатта, интернетта аның турында сукбайлар гына йоклап йөри анда дип яздылар. 2011 елда бу бина ярым җимерек хәлдә була. Биредә беркайчан да ремонт эшләре башкарылмаган. Еш алышынып торучы фатир хуҗалары да йортка салкын караганнар. Совет елларыннан соң хуҗасыз калган типография бинасы соңгы елларда бөтенләй җимерелә язган. Стеналары ишелгән, җимерелмәгән диварларда зур-зур ярыклар барлыкка килгән. 2011 елның 21 ноябрендә Башкортстан эшкуары Рәүф Йосыф улы Хәсәнов Менә бу бинаны сатып ала һәм аны торгызу буенча тиз арада төзекләндерү эшләрен башлап җибәрә. Рәүф Хәсәнов бик авыр эшкә алынса да, тиз арада бинаны аякка бастыра. Төзекләндерү эшләрен Мамлеев җитәкчелегендәге бер төркем архитекторлар башкара. Фасадны тергезү һәм түбә ябу эшләрен Прогресс жилстрой фирмасы үз өстенә ала. Типография бинасының иң беренче тышкы күренеше сакланган. Рәүф Хәсәнов та, архитекторлар да аны тергезүне төп максат итеп куйганнар үз алларына. Бина ишек алды да чүп-чарлардан арындырылган, чистартылган. Бүген гаять кадерле булган әлеге тарихи бина Нариман урамындагы корылмаларның тагын бер матур үрнәге булып балкып тора. Һичшиксез, Милләт басмаханәсе йорты киләчәктә татар мәдәниятен үстерүгә, дини үзаңыбызны баетуга зур йогынты ясар. Мәҗлесебездә без үзебезнең фатихабызны Универсиадада катнашкан мөселманнарга, барлык кунакларга бирербез һәм иң матур, иң чиста, иң бөек ай ул Рамазан ае. Ул да Универсиададан да хәтәр үзенә күрә сынау. Шул сынау алдыннан шушы йортта утыруыбыз бер истә калырлык вакыйга булыр. Рәүф хәзрәтнең бүләге бу, шушы йортның сатып алып, бер ел эчендә аякка бастыру һәм беренче тапкыр шушындый ачылыштан соң зур милли кичә оештыру. Шуңа күрә хәерле булсын безнең бу кичәләребез, башлап җибәрәбез. Рәүф абый, сиңа бик зур рәхмәт, тагын бер кабатлыйм. Без һәрвакытта очрашкан саен, көлгән саен, килеп чыккан саен әйтүен әйтәм. Ләкин кеше алдында да чын йөрәк белән рәхмәтләремне белдерәм. Һәм Илсур Рәисович тарафыннан да ул монда булган вакытта, узган вакытта үзенең рәхмәтләрен болай да җиткезгәне бар инде. Кеше алдында шулай ук та өстәп җибәрәм. 20 ел эчендә безнең рухыбыз яңадан кайтты, без, милләтебез яңадан дингә борылды. Бу бик зур әйберләр. Безнең галимнәрнең, сәнгать әһелләренең катнашуы андагы рухны тагын да көчәйтә. Менә Луиза әйтсен, Ерак Себердә, әнә Тобольскийларда Искер, Искер дигән җирләрне казып чыгарып тарихи һәйкәлгә әйләндереп, менә шушында татарлыкны саклап, татарның тарихи аңын торгызу белән шөгыльләнә торган кешеләргә Татарстаннан һәр килгән кунак, һәр килгән шәхес ул аларга бик зур терәк. Җыелу урыны булса, шушындый мәҗлесләр булса, шушындый очрашып сөйләшүләр булса, егерменче гасыр башында безнең язучыларыбыз шушындый әнә Шәрык клубында җыелып сөйләшкәннәр. Шул вакыттагы күтәрелеш безнең бүгенге көнгә кадәр татарны саклаучы зур күтәрелеш булган. Ул юкка гына Ренессанс чоры дип атамаганнар. Без бүген дә шушындый күтәрелеш чоры кичерәбез. Шушы елның бишенче июлендә яңа тергезелгән Милләт басмаханәсе йортында Рамазан аен каршылауга һәм студентларның 27 нче Бөтендөнья Универсиадасына багышланган Коръән мәҗлесе үтте. Күренекле татар зыялылары, галимнәр, эшкуарлар, җәмәгать эшлеклеләре катнашкан бу мәҗлестә Универсиаданың тыныч, матур үтүенә багышлап догалар укылды, Рамазан ае уңаеннан изге теләкләр әйтелде. Инде хәзер әйтә алабыз, милләтпәрвәр кардәшләрнең бу теләкләре кабул ителде, тормышка ашты. Кыенлыклар чигеп барганда, савап икеләтә булыр.